Алтын балыклар Кормакка эстрада жырчыларын электирген. Руслан белән Эльмирага Хуҗабикә Илсөянең йомышы бар. Туганнарның юбилеена чыгыш ясарга чакырмакчы. Яшь парлар моңа вакыт табармы? Үзләрен тыңлыйк. Руслан менә әйтәле дөресен генә камыт кию бик авырмадымы, кысмыймы? Аллага шөкер. Камыт кию дип инде ул теге камыт киелер ничә панда шулай әйтәләрдер. Мен аңламыйм да, менә безнең Аллага шөкер, без бер-беребезне аңлап, безнең бит менә эшебез дә уртак. Икебез дә җырлыйбыз, бер-беребезне аңлыйбыз, теге хөрмәт итәбез бер-беребезне. Булай да кай вакыт аңлашылмаган вакытларда була, теге менә шундыйрак кирәк. Ишти иҗатны бит инде һәрбер кеше теге үзенчә күрә. Мин мәсәлән үземчә күрергә магу, Эльмира үзенчәрәк күрергә бар. И хәзерәк кай вакыт не у более современный, мин более теге халыкча искечә һаман да уйлар. 2 һәм 3 февраль без клип төшерәбез инде, үземнең җырга, үзем язган җыр Бәгырен ташкыса дип атала. Кайда булачаксың съемкалар? Казанда инде менә төрле шулай кафелардан кафеларга йөртәләр инде. Руслан, Эльмира, үзегезнең яңалыкларыгыз да бардыр инде, җырлар яздырып торасыз, клиплар төшерәсез, әйме? Ни планнар белән йөрисез соң әле бу арада? Планнар изге инде безнең, планнар күп. Хәзерге вакытта әле изге. Хәзерге вакытта концертлар белән йөрибез. Менә инде авылларда, районнарда, якын тирәле районнарда йөреп чыктык. Менә хәзер инде зуррак шәһәрләргә аяк суздык. Әкрен-әкрен генә халык ярата, тавыш бар, халай бергән җырлыйбыз. Пештә ятып җиләк пешми, гел эшләргә вперед. Якны зурлап, кайтып киләм җырлап, бетмәс сиңа әйтер сүзгәем. Сагынып кайтам сине, көтү кадерләм минем, туып үскән җирем күсегәем. Эльмира, менә синең буламы дигән җырыңны үлемдә китәм инде. Менә көннәр буе тыңлап торсам да туя алмыйм шул җырыңнан. Менә ничек шул кадәр ягымлы синең тавышың? Каян килә ул синең? Минем инде әти ягымда, әнием ягымда бик матур җырлыйлар. Әти ягы гомумән бөтенесе талантлар. Инде гаиләдә артистлыкка чыккан кыз ул мин генә инде. Без гаиләдә 5 балам. Бөтенебез җырлыйбыз. Минем инде сеңлем, кичкенә сеңлем дә бар, 10 яшь аңа. Бөтен минем җырларымны белә инде, ул буламысыңнарны да гомер итеп бараларында бөтенесен үзе беләм. Ну, минем шушы көйләр иҗат итәм мин үзем, язган көйләрем дә бик күп. Беренче альбомым да чыкты, үземнең иҗат иткән җырларым белән. 17 яшьтә көйләр иҗат итә башладым. Чөнки минем апам, бер туган апам вафат булды. Инде авария хәрәкәте алып китте язмышын, тормышын, үзен. Шуннан бирле инде миңа ниндидер хис килде. Һәм инде мин менә көйләр иҗат итә башладым. Һәм инде менә 3-4 ел дәвамында бик күп көйләр иҗат итәм. Үзем язган көйләрне менә хәзер тиздән яңа хит Иркә, Сагышлы мәхәббәт дигән җыр Айгөл Рәхимовага бирдем. Яңа җырчы чыкты. Я җырчы Туган җирем дигән җырны җырлаячак. Дуэт җырлар бик күп. Эльмира Сулейманова белән дә җырлыйбыз, җырлы моңлы язмышым. Апа сеңел дип. Мурат Гайсин белән мәхәббәткә таян. Ришат Фазли Әхмәтов белән мәхәббәт ул күзгә күренми. Диләрә Илалдинова иҗатташ дустым. Мәхәббәт бәхет китерсен. Шундый матур җырлар бар инде. Менә Эльмира Сулейманова белән бергә җырлаганга микән сезне апа сеңел дип йөриләр кайберәүләр, әйме? Моның сыры нәрсәдә соң? Нәкъ менә шу дуэт сәбәпче микән? Иң беренче эстрадага килгәндә миңа кул сузып җибәрде ул Эльмира Сулейманова. Мин аның белән бик яхшы отношениядә, без аның белән иң якын дуслар эстрадада. Һәм инде без ошаган да, тавышлар да безнең ошаган. Шуңа күрә инде, "Эй, моя сестренка" дип йөри инде ул. Әйтәм, шундый җыр да язырбыз. Без аның белән бик яхшы отношениядә, шуңа күрә инде без апа белән сеңел дип шулай әз генә пиар җибәрдек. Руслан, синең ауга йөргәнең бар микән? Һәрбер ират аучы булып туа диләр, әйме? Менә мин кичә ауга бардым бит. Күрсәгез, шундый саф һава, урман, квадроциклларда йөрдем. Теге сәбәпче нәрсәдер, ниндидер җәнлек аулап кайтуда түгел. Менә бер рәхәтләнеп, табигатькә чыгу, шул кадәр рәхәт икән. Урманга барырга хыялланган Илсөянең ау киемнәре дә юк икән.
Каян булсын инде, хуҗабикә иш ул. Танышы Лариса иң элек аны кибеткә кием алырга чакырды. Үлчәмнәре зуррак булса да, арасыннан берсен сайлап, чыгып китү ягын карадылар. Лариса ошылык белән күптән шөгыльләнәсезме? Бу идея сезнең каян башыгызга килде шулай? Аучылык белән 1-2 ел гына шөгыльләнәм әле. Иптәшем башта йөри башлады да ауга. Миңа да кызык булып китте. Аңа ярып чыга башладым. Нинди җәнлекләрне ауларга рөхсәт кәгазегез бар? Рөхсәт кәгазе бар, охотничий билеты бар инде, аннары путевка алабыз. Куянга, төлкегә инде. Шуйга алмадык быел. Ансына бүтән төбәкләргә барсаң лучшырак инде. Менә безне кичкенә чакта ук мәктәптә өйрәтәләр, теге табигать белеме дәресендәме, җәнлекләрнең аяк эзләренә карап, нинди җәнлек икән танырга. Менә әйтәле син үзең кайсы җәнлекләрнең эзләреннән аерасың? Җәнлекләрнең изеннән куянны аерам да, төлкене аерам инде, пшуйны изен күргән бар, пшуй булай юлдан узганда гына очраганы бар, булай урманда очратканым юк. Кыргый туяклы хайваннар селәүсен, бурсык аулау турында бик узак сөйләштек. Урман буенда безне Ларисаның ире Марат һәм гаилә дуслары көтә икән. Укыганда мине снайпер дип йөртә торганнар иде. Лариса, син үзең ата беләсеңме соң? Төз атасыңмы? Алай куянга чыккач куянны очратмадым алай. Иптәшем генә атты, булай чыгып стрельбищеда атыштырабыз. Әйбәт булай, күз атыла. Училищеда укыганда атыштыра идек. ОБЖ дәресендә. Әйбәт ата идем. Хатын кыз буларак, аларны атарга сиңа кызганыч түгелме соң? Юк, алай кызганыч түгел. Йорт хайваны булса кызганыч булыр иде. Белмим, даже кызганмыйм. Руль артында узак йөрисеңме соң әле күптәннәнме машинада? 2 еллап руль артында йөрим инде. Куркыныч түгелме? Юк, куркыныч түгел. Юл хезмәткәрләре туктатканы бармы соң? Юл хезмәткәрләре туктаталар инде, туктатып торалар. Алай штрафка юлканым юк. Сөйләштереп, үтеп китәм. Юмалыйсың алайса син. Әйе. Ничә патрон керә? 4-5 дулага. Yok, 5-нче тотмыйбыз. Куркынычсызлык кагыйдәләрен Үтәбез, предохранительдә. Илсия, әйдә киттек. Әйдә киттек. Пушуй менә бу яктан, пушуй постоянно менә монда җөриләр. Лариса, уян. Әнә йөгерә. Мин теге агачка тизеп карыйм әле. Күрдеңме тиде? Ов һәм балыкчылык белән шөгыльләнү әби бабайлардан күчкән. Бик борынгы заманнарда гаиләне ачлыктан йолып калу өчен кирәк булган ул. Аучы белән балыкчы бер кайчан да баймас дисәләр дә, соңга таба кәсепкә әйләнә. Бүгенге көндә бу бары тик табигатькә чыгу һәм хобби гына булып кала. Әнә куян. Нәтиҗә күңелең булдымы? Рәхәтләнеп ялтып кайтабыз. Әйе. Куян шурамаса да атыштык зато. Агачларга тизәдек. Агачларга тизеп. Җәй көне ала берсә балыкка чакырам, бергәләшеп дуслар белән ялтып кайтырбыз. Әле син балыкка да йөрисеңме ни? Йөрим, спиннинг белән балык тотырга яратам. Иң зур балык, нинди зур балык тотканың бар? Менә мондай. Мин уха пешерә беләм тәмле иттереп. Сөйләштек? Сөйләштек. Булды. Мин кайтып киттем. Сезне калдырып. Ауга йөргәнем юк иде әле. Менә күпме хыялым бар. Инде чакырып та карадылар. Әле теге буш вакыт булмады күрә, теге барып булмады. Бер барып кайтасым килә инде. Хәзер малтык тотып, белмим, атып булса булыр микән, булмаса булмас микән. Бер
шул үзегез әйтмешле теге ауга чыктым дип, анда именно җәнлек атырга дип түгел, именно табигатькә рәхәтләнеп теге күкрәк киереп, әзрәк саф һава сулап, рәхәтләнеп йөреп, Ял итеп кайтырга. ак карларны йырып, шунда рәхәтләнеп. Син яратасың ак карларны йырып йөрергә. Ну, җырларда җырлый үзем дә һәм ак карларны йырып барам дип. Җырлар дигәннән сезнең Илмира белән дуэтлар көтелә дип ишеткәнем бар. Шуннан дуэтка килгәндә дуэтлар көтелә. Инде 1-2 дуэт яздык. Менә безнең инде февраль концертларына Алла бирсә, теләсә, Илмира язып берде җырларны, дуэтларны инде башкарга исәп бар, инде матур дуэтлар, матур менә шул концертларны үткәрергә. Алла бирсә, теләсә шулай концертында бик зур тамаша булачак. Алга таба планнар иң беренчесе тойлар үткәрергә менә җәй айларында, Алла бирсә, теләсә май аяларында шомар чәчәк аткан вакытларда баялар бит, шуның белән славится битендә шомар чәчәк ата, хуш исләр килә урамнарда. Инде икенчесе инде безнең иҗатыбыз инде һәрчакта алга барырга тиеш. Хатын-кыз матур күлмәкләр кияргә ярата бит инде ул. Синең дә концертларда шулай ук матур күлмәкләр киесең. Синдә дизайнер сәләте бардыр, Илмира. Үзең нәрсәләрдер шулай уйлап чыгара торгансыңдыр. Минем бер танышым да бар, үзенең дизайн студиясы белән шунда рәхәтләнеп эшләп ята. Гүзәл, сәлам. Ой, сәлам, Илсия. Ни хәлләр, әйбәтме? Аллага Соғынып шөкер, сезнең ничек? Менә Гүзәл, синең киңәш кирәк инде, синнән башка берничек тә булмый. Балалар бүлмәсен синең киңәш белән башкарып чыктык. Йокы бүлмәсен шулай ук үзенең киңәшләреңне бирдең. Менә хәзер кунак бүлмәсен яңартырга иде тагын исәбем. Әйдә, Илсия, шишенәбез дәген, утырабыз, проектларны карыйбыз. Әйдә. Менә минем монда әзер проектлар бар. Мин сиңа хәзер уларны тәкъдим итәм. Илсия, мы начинаем работу с того, что изучаем. Эшне башлаганчы без заказ бирүченең теләкләрен игътибар белән тыңлыйбыз. Тулысы белән күз аллап, уңайлыгы, төсләре хакында сөйләшәбез. Киңәшләшеп, төрле вариантлар тәкъдим ителә. Уртак бер фикергә килгәч кенә үлчәмнәр алына һәм дизайн проекты төзелә. Эшебезне тулысы белән үзебез башкарып чыгабыз. Аның өчен тулы бер цикл үтәргә кирәк. Иң элек агарту, чистарту, тигезләү эшләре башкарыла. Аннан соң материалларны сайлау, йомшак һәм корпуслы җиһазларны җыю, беркетү эшләре. Без һавада йөзмибез, кул астында булган реаль материаллар кулланабыз. Инде берничә еллар бергәләп эшли торган ышанычлы заводларыбыз бар. Йомшак җиһазларны турыдан-туры үзебезгә кайтартабыз, корпус җиһазларын үзебез Чаллыда ясыйбыз. Җитештерү цехыбыз бар, фасадлары фабриканыкы. Гомумән алганда, фатирны тулысы белән башыннан ахырына кадәр эшләп чыгабыз. Куллана торган материалларыгыз нинди сезнең? Илсия, с декоративными материалами ты уже знакома? Декоратив материаллар белән син инде таныш. Без мастер-класс үткәргән идек. Кушылмалары турында әйтеп үтәсем килә. Материалларның нигезен су тәшкил итә. Барысы да экологик чиста, бернинди химик составлар, сумалалар кушылмаган. Гади буяу, трафаретка төшерү, пацинация, сусаль алтын һәм көмеш техникаларын кулланып эшләргә була. Монда мөмкинлекләр бик күп һәм бик төрле. Без интерьерда бары тик экологик чиста, эксклюзив материаллар гына кулланабыз. Алар барлык Европа стандартларына туры килә. Шулай ук мозаикаларның күп төрле ассортименты бар. Менә мондый күнгә охшаш керамик паннодан алып, таш инкрустациясенә кадәр. Зур җәймәләрне куйганда керамик өлешләр куела. Әйдә, тагын матуррак мозаика күрсәтәм. Менә нинди ташлар белән ясалган. Керамик плита белән чиратлаштырырга мөмкин. Гадәттә юыну бүлмәләренә бик уңышлы килеп чыга. Люстрларыгыз да бик матур, Гүзәл. Ой, Илсия, у нас люстр очень много. Әйе, ассортиментыбыз зур. Германия, Бельгия, Италия фабрикаларыннан кайтартабыз. Классикадан башлап хай-текка кадәр. Без өебездә тормышыбызның ким дигәндә 3/1 өлешен үткәрәбез. Андагы матурлыкны һәм рәхәтлекне уйлап, эштән ашыгып кайтабыз. Фатирыбызда үзебезгә һәм гаиләбезгә уңайлы булсын өчен барысын да эшлибез. Монда йортның дизайны да соңгы урында түгел. Абойлар җитештерүче иң яраткан фабрикабыз Ламина. Ул бары тик яңа технологиялар белән эшли. Натураль буягычлы Бельгия флизелины кулланыла. Без клиентларга бу фабриканы тәкъдим итәбез. Интерьерга тагын классик люкс каталогы килде. Шулай ук яңа технология. Менә монысы Мушараби дип атала. Әйдә, безнең йомшак урындыкларга утырып кара әле. Без интерьерга туры килә торган тукымаларны җиһаз эшләүче фабрикаларга җибәрәбез. Алар безнең теләккә каршы килми, кирәкле җиһазга теләгәнчә урнаштырып җибәрәләр. Гүзәл, сине тыңлап торам да, син барысыннан да хәбәрдар һәм шулкадәр яңалыкка омтыласың. Берәр урында яңадан укып кайттыңмы син? Каян белеп бетерәсең? Очень люблю свою профессию, очень люблю. Күңелемне биреп эшлим, шуңадыр да. Һәр ел сайын Мәскәүдә язгы-көзге күргәзмәдә катнашабыз. Декоратор Марат К белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Тәҗрибә уртаклашып, яңа белем өстәлә, яңа дулкында яшисе һәм эшлисе генә килә. Син чын замана хатын кызы икән. Сокланам сиңа.
Алтын балык тапшыруының спонсоры Premium Style интерьер студиясы. Европа стандартлары буенча экологик чиста материаллар белән интерьер ясыйбыз. Белгечләр заманча технология белән эшли. Өегезне моторларга теләсәгез, Premium Style интерьер студиясында көтәбез. Адресы 6229 Соколь этаж, телефон 44 66 90. Дизайнер дигәндә бит инде безнең инде һәрбер концертта без яңа күлмәктә чыгара тиеш, бит инде халыкка күрсәтергә тиеш матур күлмәкләр. Интернеттан голливудский звездларның нәрсә кигәннәрен әз генә урлап, корректировать итеп, шундый әйберләр дә бар безнең инде. Рәсемнәрен дизайнерларга алып барабыз да безгә стилистларга. Алар безгә тиктереп бирәләр. Иногда инде үзебезнең идеяларыбыз да бик күп. А булай дизайнерлык ягына караганда минем әтием бик каты матур ясый иде үз вакытында. Хәзер инде алай юк, теге заданиялар биргән юк. Но менә мәктәптә укыганда ул минем рәсемнәрне дә, портретларны да бик әйбәт ясыйдыр. Һәм инде миңа да әз генә күчте. Мин рәсем ясауга минем сәләтем бар әз генә. Кулыңа алтын балык тоттырсалар, нәрсәңне тормышка ашырыр идең? Әгәр дә миңа алтын балык тоттырсалар, һәм инде анда эш теләк бирсәләр, мин инде иң беренче теләгем әти-әниләребез бөтен яраткан кешеләрем исән-сау гына, сәламәт кенә булсыннар дип теләр идем. Икенчедән инде балыктан бәхет сорар идем, шушы яраткан кешеләрем белән бәхетле булырга сорар идем. Өченчедән акча да сорамасым. Гаилә балаларым исән-сау булсын дип, гаилә бәхете булсын дип, һәм инде менә тырышлык бирсен, сабырлык бирсен. Сабырлык, тырышлык булса, бөтен акча да була, ул эшләгән эшләребездә уңару. Бер нәрсә дә сорамасым, менә шушы сабырлык белән бәхет сорар идем.